أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Аллах субханаһу ва тағала кылган гыйбадәтләребезне кабул кылып белеп кылган, белми кылган, ачык һәм яшерен кылган гөнаһларыбызны кечерә күрсен. Аллах тағала безгә иман байлыгы биреп, дөньябызга, тәнебезгә саулык, сәламәтлек насыйп әйләсен. Сүзләребезне хак кылсын, юлларыбызны туры кылсын, бәхет, сәгадәт берсен һәр барчабызга тормышларыбызда, тигез гаилә тормышлары, һәм дә инде Аллах Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, һәм дә ки аны мактап, аның пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ияреп яшәргә насыйплар әйләсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәр барча йөрәк түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торсын. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, инде бүген сөйләшә сүзебез иншааллаһ булыр тел хакында. Ягъни телне саклау турында, телне дөрес итеп куллану турында. Ни өчен дигәндә, бу бик тә кирәкле һәм кызыклы тема. Ни өчен дигәндә, заманасы шул. Хәзерге вакытта тел иң мөһим корал булып санала. Хәзерге вакытта. Чөнки элекеге вакытларда кылыч, пычак, ук, җәя, шулай бит анда сеңге яхшы кораллар булган, һәм кешеләрне куркыта торган булган, ләкин ул вакытта да телнең ни дәрәҗәдә хәтәр икәнен аңлаганнар. Әмма ул вакытта тел белән әйткән сүз, ул син кем ишетсә сине шулар арасыннан чыкмаган, ярак китә алмаган. Ә хәзерге вакытта тел белән әйткән сүз ишетүчеләр арасында гына калмый. Чөнки элек әле барыбер теге әманәт дигән нәрсәне белгәннәр, ишеткән кеше ул сүзне барып сөйләмәгән теләсә кая. Хәзер анда әманәт дигән нәрсә юк. Хәзер син бер сүз әйтсәң, сине белгән кешеләр дә хәтта шул сүзеңне синең барып сөйлиләр. Барып ирештерәләр. Үзем белән дә шундый хәл булганы булды. Бер-ике сүз мин белгәнде дип уйлаган шушы бер тар компания арасында гына әйттем. Бер атна үтмәде, ул сүзне инде әллә кая беләләр иде. Әллә кайда беләләр иде. Соң шаккаттым, әйтәм, ничек кызык шундый барып ирешә шулай бит инде. Кеше хәзер теге үз эше белән шөгыльләнмәгәчтен, бер кеше эше белән шөгыльләнгәч, ул кеше сүзен элекегә караганда күбрәк тарата. Монсы беренчесе шулай бит. Икенчесе, хәзер синең сөйләгән сүзләрне яздырып баралар. Алар каядыр языла. Менә кемдер телефонга язып бара, кемдер диктофонга язып бара, кемдер камерага язып бара, шулай бит. Шуңа күрә син сөйләгән сүзләр, алар әллә кайларга шул язылмалар аркылы барып ирешәләр. Кай вакытта менә интернетта күренә 3-4 ел элек әйткән кешенең сүзләрен казып чыгаралар. Менә син 3-4 ел элек шулай дип әйткән идең. Ул вакытта ул беркемне кызыксындырмаган. Хәзер кызык булган, казып чыгарганнар, язмасы бар, сүзләре бар шулай бит инде. Һәм кеше аклана башлый. Мин аны булай дип, шулай дип әйткән идем һәм башкасы. Һәм иң яхшы аклану нәрсә? Это вырвано из контекста. Шулай бит. Менә истә калдырыгыз. Чиновниклар берәр сүз әйтәләр дә, шулай бит инде, анасы акланганда нәрсә диләр? Это вырвано из контекста диләр. Анасы аларга бер нәрсә булмый. Истә калдырыгыз бу сүзне. Һәм шулай ук менә әлеге дә баягы без әйткән чиновниклар да әйткән сүзләр аркасында эшләрен югалталар. Шулай бит. Алар уйлыйлар, менә без монда гына әйттек. Шулай бит беркем ишетмәде. Беркем аны үзара сөйләшеп утыралар, ике депутат дип әйтик инде. Ә ул икенче көнне бөтен халыкка мәгълүм билгеле була. Эшләрен югалталар кешеләр шуның аркасында. Шуңа күрә дә хәзерге заманда сүз ул бик хәтәр әйбер, бик хәтәр корал. Телеңне дөрес итеп кулланмасаң, дөрес итеп сөйли белмәсәң, әйтә белмәсәң, шулай бит зур зыяннарга китерергә мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына бер кеше килә дә әйтә: "Я Расулаллаһ, аусыйни" ди. "Я Расулаллаһ, миңа киңәш бир әле" ди. Берәр киңәш ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Алейка би тақваллаһ фа иннаһа җамаъу кулли хайрин." Тақва бул ди. Чөнки тақвалык ул үз эченә бөтен яхшылыкны ала ди. Аллаһ Тәгаләдән курыксаң, тақва булсаң, син үз эчеңә бөтен яхшылыкны аласың. Ягъни сиңа махсус нинди яхшылык кылым икән дип уйлап йөрергә кирәкми. Тақва булсаң, Аллаһ Тәгаләне риза итәм дисәң, Аллаһ та риза булсын дип гамәл кылсаң, син үзеннән үзе яхшылык кыла башлыйсың. Махсус эзләп йөрергә кирәкми яхшылыкны, уйлап чыгарып, кеше кылганны күреп, шулай бит кемнедер анда кабатлап йөрергә кирәкми.
Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ва галейка бил джихади фа иннаху рахбаниятул муслимин." Джихад кылды. Лекеге вакытларда мөселманнар шулай бит джихадка сугышка чыкканнар. Джихад кылды. Бу синең өчен ул рахбания, монашество. Монашествоның асылы нәрсәдә? Син дөньяны калдырасың. Джихадка чыккан вакытта да мөселманнар дөньяны калдырганнар. Гаиләсен, йортын, яхшы, уңайлы ятакларын, шулай бит күләгәле, салкын сулы йортларын алар калдырганнар. Һәм инде киткәннәр билгеле бер шулай бит кая җибәрсәләр шунда дип әйтик. Шуңа күрә инде бу үзенә күрә бер монашество кебек ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм дәвам итеп әйтелә, шулай бит инде: "Ва галейка би зикриллаһи тәгалә ва тилаватил Куръан, фа иннаху нурун лака фил ард." Аллаһы Тәгаләне зикр кыл һәм Коръан укы. Бу сиңа җир йөзендә нур булыр ди. Бу инде шулай ук телгә кагыла торган әйбер монсы. Аллаһы Тәгаләне зикр кыл һәм Коръан укы. Бу сиңа җир йөзендә нур булыр. Димәк, телеңне кая куярга белмәсәң, нишләтергә белмәсәң, Аллаһ Тәгаләне зикр кыл һәм Коръан укы. Ва зикрун лака фис сама, булай эшләсәң сине күктә искә алырлар ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында синең исемең искә алыныр, кабатланыр. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Вахзан лисанака илля мин хайрин. Фа инна бидалика тагълибу шайтан." Телеңне сакла. Яхшы сүз генә сөйлә, шуның белән син шайтанны җиңәрсең ди. Шайтан, мөхтәрәм кардәшләр, кешене харап итәсе килсә, менә шушы теле аркылы харап итә икән. Берәр сүз әйттереп. Шуңа күрә дә берәр нинди начар сүз булса, начар әйбер булса, әйтмә, дәшмә, сөйләшмә. Әгәр дә яхшы булса, дәш, әйт. Менә шул вакытта син шайтанны җиңәрсең ди. Хәзерге заманда киресен күрергә мөмкин шулай бит. Яхшы сүзләр сөйләнсә, хаклыкны әйтергә туры килсә, кеше сөйләшми, дәшми. Чөнки миңа кирәк түгел, минем эшем түгел, тыгылмыйм, тегеләй була. Ләкин уен сүз булса, начар сүз булса, бызык әйбер булса, кеше рәхәтләнеп шулай бит сәгатьләр буе сөйләшеп утырырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә киресенчә эшләргә кирәк. Начар сүзләрне, бызык әйберләрне, бызык сүзләрне калдырып, бары тик яхшы сүзләрне сөйләргә кирәк. Шул вакытта син шайтанны җиңәрсең. Сөйләшә башлагач, контроль югала качагында. Менә вагаз сөйләргә дип басасың да, контроль югала, сәгать бер тула. Шулай. Сөйләшә башлагач, контроль югала. Син вакытны сизмисең, әйткән сүзләреңне сизмәскә мөмкин. Хәтта яхшылыкны сөйләгән вакытта да. Шуңа күрә дә һәр вакыт үзеңне кулда тотырга кирәк, телеңне контрольләп торырга кирәк. Бу синең яклы була торган әйбер, әмма бу сиңа каршы эшли торган әйбер булырга мөмкин. Мәсәлән, телең белән син шаһадат сүзен әйтеп, үзеңнең мөселман икәнеңне күрсәтә аласың. Әмма телең белән син шулай ук ислам диненнән баш тарта да аласың. Менә бу кешенең иң мөһим коралы, мөхтәрәм кардәшләр, хәтта аның диненә килгән вакытта да. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Кем үзенең кылын суккан ди, кыл инде ул элек кыллар булган, шулай бит хезмәтчеләр, кем аңа суккан икән, кыйнаган икән, гафу йөзеннән шушы кылны ул азат итәргә тиеш ди. Гафу йөзеннән. Димәк, рәнҗеткәнсең, кыйнагансың икән, син аны азат итәргә тиеш. Кем үзенең телен саклаган, Аллаһы Тәгалә ул кешенең кимчелеген саклаган ди. Аллаһы Тәгалә ул кешенең кимчелеген саклаган. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, кешенең кимчелекләрен белер өчен аның белән сөйләшеп утыру да җитә. Каядыр аның белеп, әле каядыр анда кемдер аркылы җиргә кирәкми. Сөйләшеп утыру да җитә. Сүз булсын дип сөйләшеп утыра башласаң, кеше үзенең кимчелекләрен сөйли башлый. Ул сөйләшмичә утыра алмый, шулай бит, барыбер. Нәрсәдер сөйлә ул, сөйли. Сөйли, үзе дә сизмәстән ул кирип китә һәм ачып сала. Шуңа күрә телеңне сакласаң, үзеңнең кимчелегеңне саклыйсың. Синең бар кимчелекләрең. Кеше белергә тиеш булмаган якларың бар синең. Кешегә әйтергә теләмәгән яклар һәрбер кешенеке бар. Без карап торышка гына шундый матур, тақва, сакаллы, түбәтәйле шулай бит инде. Авызны ачу белән безнең кем икәне билгеле була. Авызны ачу белән кешенең кем икәне билгеле. Әгәр күбрәк сөйләшеп утырса, шундук шулай бит ачыклау.
Тышкы яктан караганда бөтен кеше бик әйбәт, бик матур. Шуның өчен дә әзрәк сөйләшкән сайын синең кимчелегеңне кешеләр белмиләр. Син үз-үзеңне саклыйсың, үз-үзеңне яшерәсең. Шуның аркылы Аллаһ Тәгалә әлбәттә сине яшерә. Һәм шушы хәдиснең дәвамында әйтелә: "Ва ман казама гайзаху вaqahu Аллаһу Тәгалә азабаху." Кем үзенең ачуын саклаган ди, тотып торган, ачуын чыгармаса, Аллаһ Тәгалә ул кешене газабыннан саклар ди. Ә кем Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенсә, Аллаһ Тәгалә аның гафуын кабул итәр ди. Менә шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә киңәшләр бирә тормышта. Һәм бу киңәшләр безнең халкыбызны тәрбияләргә ярдәм итә. Әгәр дә игътибар итсәгез, бу халыкка бәйле киңәшләр булар бөтенесе. Кешегә сукмау, кыйнамау, шулай бит телеңне саклау, ачуыңны чыгармау һәм Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенү. Бу иң күркәм сыйфатларның шулай бит асыллары дип әйтсәң дә була хәтта. Шуларны үтәсәң, синең күркәм сыйфатларга ирешә аласың. Бик күркәм сыйфатларга ирешә аласың. Әгәр дә кулыңны күтәрмәсәң хезмәтчеләргә, үзеңнән түбән кешеләргә, кул күтәрә алган кешеләргә, шулай бит син үзеннән үзе мөхтәрәм кардәшләр инде яхшы кешегә әйләнәсең. Менә әйттеләр бит, менә кем үлеп киткән иде бит, Шәймиевның хатыны Сәкинә ханым. Вафат булды, шулай бит аңа дуга булып барсын бу сүзләр. Аның турында сөйләгәндә гел әйтәләр. Бик юмарт иде диләр. Кеше шулай бит, үлгәчне яшерми бит син кеше, бик юмарт иде. Бирәдер иде, җәлләмидер иде, үзе янында булган, аңа эшләгән кешеләрне, шунда йортта эшләгән кешеләр анда җәлләмичә бирә иде ди. Шулай ук бабайны да әйтәләр. Шулай Минтимер Шәрипичне дә. Бик гади кеше. Менә кешенең кулыннан җиләк алып ашарга мөмкин, җуып та тормыйча, авыл кешесе инде шулай дип сөйлиләр. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, кеше турында, аның гадилеге турында, үзе рәнҗетә алган кешеләргә карата мөнәсәбәт белән аңа бәя бирәләр. Аның байлыгына карамыйлар кешенең. Дәрәҗәсенә карамыйлар. Силәргә мөмкиннәр, әнә аның фәлән акчасы бар, фәлән ни бар. Карыйлар, аның кул астында булган кешеләргә ул ничек караган. Шулай бит. Шуңа күрә бу яхшы сыйфатларның берсе. Һәм әлбәттә инде чамалап кына сөйләшү. Кирәк булганда гына сөйләшү. Бу бик шулай ук мөһим әйбер, әйткәнебезчә, үзеңнең кимчелекләреңне чыгарып сатмас өчен, әйтмәс өчен. Чөнки гадәттә кеше турында аның кимчелеген ул үзе әйтә. Аны башкача белеп булмый. Үзе сөйләмәсә. Үзе сөйләмәсә, аны белеп булмый. Каядыр чыгара ул аны. Кемгәдер әйтә ул аны тора. Менә шуның өчен дә телеңне саклау бу очракта хәерлерәк, сөйләшмәсәң дәшмәсәң хәерлерәк. Әнәс ибн Маликтән килгән хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: 4 әйбер бары тик мөселман кешесендә генә була ди. Мин мөселманда гына була ди. Беренчесе дәшмәү ди. Ва хуа аввалул гыйбада ди. Сөйләшмәү ул гыйбадат ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Һәм гыйбадатның беренчесе ди. Сөйләшмәү, дәшмәү. Әгәр син гыйбадатка ирешәсең килсә, тыңлап утыр, күп сөйләшмә. Күп сөйләшкән кеше гыйбадатка ирешә алмый. Андый кеше белем дә ала алмый. Андый кеше аңлый да алмый. Ай вакытта әйтик, мәсәлән, берәр галим утыра, дәрес бирә. Һәм минем янда утырган кеше сораулар бирә башлый миңа. Ул галимне тыңламыйча, аннан моны сора, аннан тегене сора, ул нишәп булай әйтә, ул нишәп тегелә әйтә. Минем ачучыга. Мен әйтәм, шыбырт кына тыңлап утыр. Берәр нәрсә аңлыйсың килсә, дәшмә, сөйләшмә. Ул аңламый нишләп минем ачу килгәнне. Син нишләп җавап бирә алмыйсыңмы миңа ди. Син миңа җавап бирә алмыйсыңмы ди, әйтә алмыйсыңмы син миңа ди. Авырмыни ул сиңа ди. Ул аңламый үзенең нәрсә эшләгәнен. Дәшмәү ул гыйбадатның башы. Еренәсең килсә сорау бирмә. Бит Муса алейхиссалам да Хизр алейхиссалам белән булган вакытта Хизр алейхиссалам әйтә, миңа сорау бирмә ди. Миңа сорау бирмә ди, түзә алсаң ди. Муса алейхиссалам түзә алмый. Сорау бирә. Нишләп син булай әйттең, нишләп син тегеләй эшләдең? Син начарлык эшләдең ди. Ул вакытта Хизр алейхиссалам әйтә, бар минем яннан кит. Мин син сорауларыңа җавап бирәм дә, бүтән миннән дәрес алмады. Шуңа күрә дә дәшмәү, сөйләшмәү ул мөхтәрәм кардәшләр гыйбадатның башы. Дәрес алуның, гыйлем алуның башы. Ат-таваду. Таваду инде ул
күндәмлек дип әйтик. Кешеләр алдында күндәмлек, ягъни үзеңне тәкәббер тотмау, матур итеп үзеңне алар каршында шулай бит инде хезмәтчән булу аларга карата. Бу шулай мөселман сыйфаты ди. Ва зикруллаһи тәгалә, Аллаһ Тәгаләне зикр алу. 3нче сыйфат мөмин кешесенең. 4нче сыйфаты ва киллату шар, начарлык кылмау. Менә бу сыйфатлар бары тик мөмин кешеләрдә генә, мөселман кешеләрдә генә була дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Инде галимнәр әйтә, 4 патша ди. Ул заманда диек патшалар инде үз заманында 4-се дә бер төрле сүз әйттеләр ди. Кисра, Фарсы иленең патшасы, мөселманнар аны җиңгәләр шулай бит. Ул әйтте: "Мин әйтмәгән сүзем турында үкенмим ди. Ләкин әйткән сүземне үкенәм ди. Ягъни әйтмичә калганга мин үкенмим ди. Әйткән сүземә үкенәм ди." Без мөхтәрәм карашлар кай вакытта киресенчә. Бер кардәш белән сөйләштек тә инде утырып. Бу минем яндан китте дә. Шуннан соң телефоннан миңа язып җибәрде инде, минем турында нәрсә уйлаганын үзенең. Шулай бит. Менә бу кеше әйтмичә калганына үкенгән. Әйткәненә түгел, шулай бит. Хиср әйтә, мөселман булмаса да, ул әйтә: "Мин ди әйтмичә калганга үкенмим ди. Мин әйткәнемә үкенәм ди." Бу кеше әйтмичә калганына үкенгән. Язды да тизеп китте дә, хәзер миңа ничектер җиңелрәк булып китте ди. Хәзер үзе минем күзгә күренергә ялып йөри. Ялып йөри хәзер үзе. Чөнки мөхтәрәм кардәшләр, әйткән сүзне кире алып булмый аны. Әйтмичә калсаң, син әйтәсең, син уйлыйсың: "Бу бераздан ярый әйтмәгәнмен әле" дисең. Ярый тегелә, ярый булай әле дисең. Үзеңнән үзе акылга килә ул аннан соң. Чөнки кай вакытта ачу килгәндә дә әйтеп ташларга мөмкин. Ансы иң зыяны ачу килгәндә әйтеп ташлау. Аннан соң аны беренче итеп булмый ул сүзләрне. Ярый теге тыңлап торучың акыллы кеше булса. Сиңа үчитмәсә шулай бит. Вагыздә мән сөйләгәндә синең исемеңне әйтмәсә. Шулай. Ярый акыллы кеше булса. Әгәр акылсыз булса, сиңа җавап та биргән кеше шулык белән, шуның белән дошманлык чыга. Нәрсәдән чыкканын үзең дә белмисең. Кисре шулай дигән. Кытай императоры булай дигән: "Сүзне әйткәнче мин ул сүзгә хуҗа" дигән. Әйткәннән соң ул сүз аңа хуҗа була. Сүз чыгып киттеме синнән? Инде хәзер ул сүз сиңа хуҗа, син ул сүзгә түгел. Кай вакытта түрәләрне, бай кешеләрне сүз әйттерергә мәҗбүр итәләр, шулай бит инде. Менә әлеге дә баягы чиновниклар әйтеп ташлыйлар, шулай бит. Аннан соң алар бу сүзгә хуҗа түгел, хәзер теге сүз аларның язмышы белән уйный башлый. Алар әйтә: "Без булай дип әйтмәкче идек, булай дип әйтмәкче идек, тегеләй, фәлән фәсмәтән, анда ди, шундый обстановка иде ди." Инде юк. Булмый. Нәрсә генә әйтсә дә хәзер бу сүз аңа хуҗа. Аның язмышы белән ул уйный хәзер. Бу кеше ул сүзгә хуҗа түгел. Әйткәнче ул хуҗа. Син нәрсә уйларга мөмкин монда башыңда? Әмма ул сүзгә син хуҗа әгәр дә әйтмәсәң. Кайсар Рим империясының императоры. Ул булай дигән: "Минем дә кечем әйтмәгән сүзгә җитә ди. Әмма әйткән сүзгә минем кечем җитми ди." Ягъни шул ук сүзләр, әмма икенче төрлеген әйт. Император буларак минем кечем әйтмәгән сүзгә җитә ди. Ягъни әлеге дә баягы мин аңа хуҗа, мин аны ичимдә тотам. Әмма әйттем икән инде, бетте, минем аңа кечем юк. Кечем җитми ул сүзгә ди. Императорның да әйткән сүзгә шулай бит кеше җитми. Гади кешенеке инде әйткәндә юк. Индия патшасы. Кем икән Индия патшасы? Кем була икән ул? Махараджадар инде берәр инде шулай бит. Махараджа князьдер инде ул. Индия патшасы дип әйтик, әле мөселманнар Индияны алганчы. Мин ди шаккатам шундый кешеләргә ди, сөйләгән сүзләреннән зыян күрәләр, хаман сөйләшәләр үзләре ди. Ул шулай дип әйткән. Мин шаккатам шундый кешеләргә ди. Сөйләгән сүзләреннән үзләре зыян күрәләр, үзләре хаман да әйтәләр, сөйләшәләр, сөйлиләр ди. Кеше чыннан да әйткән вакытта үз-үзенә зыян китерә башлый. Мөхтәрәм кардәшләр, хәтта
Үзең генә булганда да сөйләшү хәтәр. Бер караганда сине беркем ишетми. Шулай бит. Беркем ишетми. Кай вакытта акыллы кеше белән сөйләшәсе килсә, үзең белән сөйләшеп аласың. Чөнки син җанда бит инде акыллы кешеләр бик әз. Шулай бит. Хәзер заманасы шундый, син үзеңне иң акыллы кеше дип уйлыйсың. Шулай бит. Кемнән генә сорама. Беркем дә өйрәткәнне яратмый. Әле бер көнне бер апа белән сөйләшәбез. Теге апа миңа әйтә: "Эй хәзрәт, ди, менә ди матур итеп киңәш бирсәң, матур итеп әйтсәң, кеше аңлый бит ул", ди. Мәйтәм: "Апа җаным, хәтерлисезме, моннан 1 ел элек мин сезгә бер генә сүз әйткән идем", мәйтәм. "Айлар буе мин белән сөйләшмәдегез". Әй булгандыр инде ул. Әй булгандыр инде ул. Кеше хәсүс күтәрми, мөхтәрәм кардәшләр. Әй кешегә әйтеп булмый хәзер. Шуңа күрә дә бөтен кеше үзен акыллы дип сизә. Шул үз-үзең белән сөйләшүдән кала, акыллы кешеләр юк хәзер. Әмма үз-үзең белән сөйләшкән вакытта да син зыян китерәсең. Ничек итеп, мәсәлән, сүгенеп. Сүгенеп зыян китерәсең. Үзең генә булганда. Чөнки сүгенгәндә син Аллаһ Тәгаләне сүгәсең. Синең янда беркем юк. Кемне сүгәсең син? Син Аллаһ Тәгаләне сүгәсең. Бер нәрсә эшлисең, килеп чыкмый. Моңа кем гаепле? Моны Аллаһ Тәгалә шулай эшләгән. Бу тәкъдир бу. Димәк, син аны сүгәсең. Шуңа күрә бу очракта да син үзеңгә зыян китерергә мөмкин. Үзең генә булганда. Ә берәр кеше хитә инде үзенең белән сөйләшеп утырганны. Шизофреник дип уйларга мөмкин шулай. Анысы да бар. Менә шуңа күрә сүз ул кем янында әйтелсә дә, кайда әйтелсә дә, ничек итеп әйтелсә дә, ул бик хәтәр әйбер. Яхшы сүзне дә әйтә белергә кирәк. Аның да хикмәте бар. Хикмәтең булмаса яхшы сүз әйтергә, аны да әйтмәү хәерле, мөхтәрәм кардәшләр. Һәр вакытта аның да зыяны булырга мөмкин. Шуның өчен дә менә бу телгә бик саклык белән карарга кирәк, бигрәк тә хәзерге заманда. Иншаллаһ русчада сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о сохранении языка. Сохранение языка от чего? Естественно, от разговоров, от слов. Потому что человек, разговаривая, может наговорить лишнего. Может наговорить лишнего. Вообще, например, кто владеет этим искусством, это психологи, например, да, милиционеры, хорошо владеют этим искусством. Задавая какие-то вопросы, они могут вытянуть все, что им надо. Ты сам все скажешь. Главное здесь не улики против тебя, а то, что ты скажешь. Поэтому американцы говорят, все, что вы скажете, может быть и будет использовано против вас, они говорят. Поэтому американцы говорят, я ничего не скажу без моего адвоката. Адвокат сидит и говорит, да, задает вопрос, адвокат ему говорит, вы можете не отвечать на этот вопрос. Да, адвокат останавливает. Вот у нас тоже должен быть такой адвокат, дорогие друзья, у мусульман. У тех, кто хранит свой язык, которые ему говорят, ты можешь на это не отвечать. Ты можешь это не говорить. Этот адвокат – это наш разум, наша богобоязненность. Потому что если не будет такого адвоката, все, что ты скажешь, может быть и будет использовано против тебя. Может быть не в этом мире, но в ахирате. Поэтому очень важно, дорогие друзья, хранить свой язык. Хранить свой язык. Однажды был такой человек, Рабига ибн Хайсам, ради Аллаху анху, и Ибрахим Тайми про него говорил. Один человек жил с Ибрахимом бин Хайсамом. 20 лет жил с ним. И говорит, в течение вот всего этого времени Рабига, ради Аллаху анху, ни разу не сказал такого слова, что могли бы использовать против него. И когда, говорит, убили Хусейна, ради Аллаху анху, пришли к нему и спросили об этой ситуации. Люди сказали, если он сейчас не заговорит, то уже ничто не сможет его заставить говорить. Просто в этой ситуации он должен что-то сказать. Он должен сказать, да будет проклят тот, кто убил, да будет проклято это государство там, да? Этот там халиф и так далее, убийцы.
пусть они будут в аду, это несправедливость, надо покончить с этим. То есть, нормальный человек так бы сказал. Потому что Хусейна, рады Аллаху анху, все мусульмане любили. Хусейн, рады Аллаху анху, это внук пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и в нем они видели пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Живого пророка они в нем видели. То есть убить Хусейна, рады Аллаху анху, это все равно, что для них было убить пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И вот пришли к нему, он вышел из дома, он поднял руки и сказал: «О Аллах, который сотворил небеса и землю, ты знаешь вину то, что совершилось сейчас. Ты решаешь разногласия между людьми». Сделал дуа и зашел. Все. Больше ничего не сказал. Он сделал только вот это дуа. Поэтому дуа, к нему ничего не пришьешь. Как говорили бы сейчас современным языком, да? Никто не мог придраться. Но он описал суть ситуации. Он сказал: кто бы не убил, то есть, ты знаешь вину этого человека, значит, ты его накажешь. И что между мусульманами есть разногласия, которые ты решишь. Он сказал благое, хорошее, нужное, но его никто не мог бы обвинить в этой ситуации. Он хранил таким образом благородное молчание. То есть он всегда говорил только нужные и хорошие вещи. Но чаще всего он молчал. Невежду, говорит, узнают по 6 качествам. Невежда – это гафиль, неуч. По-нашему, можно сказать, колхозник. Да? Колхозник. Конечно, здесь большинство из нас колхозники по происхождению. Но есть еще колхозники по менталитету. Да? Есть такие люди. Говорят же, можно вывести человека из колхоза, но колхоз из человека вывести нельзя. Бывает такое. То есть это я говорю сейчас в плохом смысле этого слова, потому что я сам колхозник, у меня папа, мама оба колхозники, более 40 лет проработали в колхозе, поэтому я сейчас не в плохом смысле говорю это слово, эти вещи. Колхозник именно неуч, неграмотный. Или по-другому, тоже в плохом понимании это слово деревенщина, потому что опять-таки мы многие здесь из деревни. Есть такое даже выражение: великие рождаются в деревне, умирают в городе. Есть такое выражение. Поэтому невежду узнают, говорит, по 6 качествам. Первое. Проявление гнева по-всякому. В любом случае. К людям, к животным, к вещам. То есть, если человек психует на все подряд, это невежда. 99%, наверное, из нас, да? Нет? Все молчат, значит, правильно, да? Значит, все согласны. Редко я видел человека, который бы не психовал на какие-то вещи. В том числе и себя. Что-то не крутит, что-то не работает, что-то неровно лежит, что-то не заводится, что-то глохнет, да? Вот ты начинаешь психовать, ругать и так далее и тому подобное. Будь проклят тот час, когда я впервые сел, и так далее, и так далее. То есть вот это и есть проявление невежества. Это и есть проявление невежества. Второе – бесполезное слово. Слово, в котором, соответственно, нет пользы. Ты сказал, оно ничего не весит. Это просто бесполезное слово. Ради слова ты это сказал. Это вот качество невежды. Третье. Давать свое имущество тому, кто не заслуживает его. То есть давать имущество тому, кто не может им распоряжаться. Это тоже признак невежды. Четвертое. Распространять тайны среди всех подряд. Всем подряд рассказываешь. Слушай, я вот тебе только скажу, больше никому не говори, да? Все. Это ты спусковой крючок уже все. Зарядил уже, все. Надо только нажать. Если ты человеку пришел и сказал: я тебе только скажу, ты никому не говори, он уже все. Уши развесил, все, слушает тебя. И первое, что он сделает, кому-то расскажет. Поэтому всем подряд рассказывать что-то о своей личной жизни нельзя. Это признак невежества. Доверять. И пятое – доверие каждому человеку. Доверять всем подряд нельзя тоже. Как бы это ни было печально в этом мире, доверять всем подряд нельзя. Даже мусульман. Даже среди мусульман. Знаете почему? Это не потому, что мусульмане вероломные, плохие.
Потому что среди мусульман есть простые, которые по простоте своей тебя сдадут. Они не знают даже, что ты сказал какую-то мудрость, которая должна храниться только среди определенных людей, в определенном круге. А он пойдет и начинает это распространять. Один человек мне задал вопрос, я ему ответил. И потом он мой этот ответ начал распространять среди остальных. И я ему написал, я говорю, этот ответ был для тебя. Если какой-то человек спрашивает о чем-то, пускай спросит меня. А ты мой ответ ему не говори. Я ему потом вынужден был так сказать. Потому что складываются неоднозначные ситуации. Он не знает, что ситуации разные в этой ситуации, и ответ тоже может быть разным. Поэтому доверять каждому человеку, увы, нельзя. Не из-за того, что опять-таки говорю же, что мусульмане вероломные или плохие, а потому что могут среди них быть простые, которые не понимают мудрость. И шестое – незнание своего врага и друга. То есть, когда человек не может различить врага и друга. Тоже очень опасно. Вообще, в этом плане, да, я вам что советую? Кто много болтает, это не друг. Вот это самое главное отличие. Кто много разговаривает, это не друг. Особенно тот человек, который рассказывает про своего другого друга тебе. Это тем более не друг. Ты не думаешь, что он пришел к тебе, сел, да, и рассказывает, слушай, вот этот человек вот это сделал, вот это сделал. Я тебе рассказываю, потому что ты мой друг, он тебе говорит, да? Близкий, я от тебя скрывать не могу. Он тебе так говорит. Вот к другому он пойдет, сделает то же самое. Вот по этой причине, то есть по этому признаку, ты можешь иногда распознать, друг он или враг. Аузари рахимахуллах сказал, верующий говорит мало, но делает много. Лицемер говорит много, но делает мало. Сейчас многие мусульмане лицемеры, можно сказать. Откройте интернет, там очень много болтовни. Очень много разговоров. Столько вагаза во время сахабов, рады Аллаху анху, не было. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, столько вагазов не рассказывал, как сейчас рассказывает. Но сейчас дело идет медленно. Но раньше, во время сахабов, рады Аллаху анху, дело шло быстро. Почему? Потому что, услышав, они делали. Сейчас люди любят просто слушать. Это кайф, когда красиво говорят, хорошие вещи говорят, поднимают тебе настроение, дух, а вот дел нету. Это признак лицемеров. Они любят много говорить, но мало делать. Абу Зар, рады Аллаху анху, спросил посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что написано в свитках Ибрахима, алейхиссалям. Эти книги для нас утеряны. Пророки только могли знать, что в них написано. И он спросил. А пророк, саллаллаху алейхи, сказал, на этих страницах были издания и поучительные примеры. Разумному человеку нужно оберегать свой язык, когда он безумен, знать свое время и быть человеком своему, и быть готовым к своему делу. Вот это как было там написано. То есть отрывки, так скажем, да? 3 вещи. Значит, оберегать свой язык, когда ты безумен, но имеется в виду, злишься, ничего не говори, молчи. Знать свое время, ты должен знать свое время. Это касается времени, это касается возраста, всего вот этого ты должен отчетливо понимать это и быть готовым к своему делу. То есть профессионал своего дела, когда ты потребуется, ты должен сделать это. От Али ибн Абу Талиба, если идет этот хадис, он сказал, я слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, сказал, для разумного человека должно быть 4 часа. То есть 4 часа он должен посвящать 4 вещам. 1 час он будет поминать Аллаха. 2 час он будет требовать отчет у самого себя. 3 час встретиться с ученым, чтобы получить знания. 4 час будет отдыхать дозволенным путем. Вот как интересно. В течение дня даже можно 4 часа, так скажем, выделить после работы. Для вот этих дел. Планируйте вот свой день и 4 часа выделяйте. И знаете, какой рост будет потом? Рост духовный. Да? Еще раз повторю, для тех, кто записывает. Он будет поминать Аллаха 1 час.
для зикра, для упоминания Аллаха. Второй час требовать отчет у самого себя, то есть сам себя критикует, меняет свои плохие качества. Третий час он встречается с ученым, чтобы брать у него знания. Это очень важно, дорогие друзья. И четвертый будет отдыхать дозволенным путем, потому что он устает. Дозволенным путем отдыхает. Также он сказал, разумный человек должен смотреть на свою работу, знать людей своего времени и оберегать свой язык и половые органы. Пророк ﷺ часто говорил, что надо оберегать две вещи, которые болтаются. Так скажем, да? Одно из них болтается во рту, между зубами, а другое болтается чуть-чуть пониже, между ногами. Вот эти две вещи надо оберегать. Соответственно, у каждого из этих вещей есть свой грех, и ты можешь совершить этими вещами большой грех. Языком чаще всего даже больше. Умар ибн Хаттаб, рады Аллаху анху, посмотрел как-то на одного юношу и сказал ему: «О юноша, если ты сохранишь себя от зла 3 вещей, то ты будешь из числа тех, кто сохранился от зла юношества». То есть в молодости, вот большинство из нас молоды сейчас, да? Значит, от 3 вещей мы должны себя хранить, юноши. У нас тут юноши есть и по 50 лет, да? Хамдулилля, все считают себя юношами, поэтому всем касается. Оберегай себя от зла языка, половых органов и живота. Вот 3 вещи. В юношестве эти вот опасные 3 вещи. Потому что в молодости чаще всего что-то говоришь, и это к тебе цепляется на всю жизнь. В молодости больше всего смотришь на женщин, на девушек. Потом с возрастом уже более разбирательный становишься. Уже посмотришь на девушку, вот сразу же логика идет: так, сейчас надо деньги потратить, за ней идти, потом вечером поздно придешь, не выспишься, завтра на работу, лучше не пойду, короче. Это уже как раз признак возраста, да? Ну, я уж не говорю там, это харам, да? Может, мусульман не всех это останавливает. К сожалению, вот это слово харам не всех останавливает. Чаще всего останавливают другие причины, к сожалению, увы. И, соответственно, живот. Живот, чтобы харам не есть и много не есть. Если в молодости живот сохранил, то с возрастом будет легче. Живот не будет расти. Не надо растягивать желудок в молодости. И уже потом будет полегче. Хасан аль-Басри, рахимахуллах, также сказал: у того, кто много говорит, будет много ошибок. У кого много богатства, у того много грехов. Оказывается, видите, как богатство это приводит к грехам. Я вам постоянно говорю об этом, да? Про садака, туда-сюда. Вот вы меня критикуете, что я про садака говорю постоянно. И это оберегание от грехов, понимаете вы? Да, много богатства, много грехов. Поэтому делиться надо, чтобы грехов было меньше. Да. Тот, кто имеет дурной характер, будет мучить себя. Это уникальные слова, дорогие друзья. Очень уникальные слова. И подходят сейчас для нашего времени. Кто много говорит, у того много ошибок будет. Потому что его дела будут расходиться со словами. Кто много говорит, он не сможет учиться. У него не будет мудрости. Соответственно, он будет ошибаться все время. И также очень грамотно сказано про богатство и грехи. Потому что когда много денег, так или иначе тебя будет тянуть к грехам. Так или иначе, потихоньку. Сначала это, потом то. Начинается с исрафа. Исраф тоже грех. Когда много халяля, это тоже грех. Это исраф называется. Это тоже грех, а потом, Аллах сакласын, можно и к хараму потихоньку пойти. Когда у меня жена ревновала, она говорила об этом моей матери. Вот Ильнар, говорит, что-то, говорит, это, домой поздно приходит, говорит, у него, похоже, кто-то есть там, ревнует меня. Мама говорит: знаешь, говорит, чтобы гулять, нужны деньги, говорит, у него нет денег, говорит, поэтому не ревнуй. Я почему, не знаю, почему так мама сказала, похоже, она в меня не верит, как бы, да?
что, что это грех, что это богобоязненность, там туда-сюда, он тебя любит, там почему-то она нашла такой ответ. Поэтому, когда вот мало денег, соответственно, и грехи делаешь мало. Для этих грехов нужны деньги. Ну и, соответственно, у кого дурной характер, он будет мучить себя, потому что он сам будет от этого страдать. Люди от него будут уходить, бежать куда-нибудь, да, сторониться, и ему самому же будет от этого плохо. Поэтому вот это уникальные, дорогие друзья, советы, очень мощные. Сегодня вот то, что мы сказали здесь из перечисленного, достаточно было бы просто сказать что-то одно и держаться. Все. Применять в жизни, и уже было бы хорошо. Мы много сказали, чтобы что-то из всего этого запомнилось. Поэтому, дорогие друзья, если мы хотим развиваться, учиться, чтобы у нас была мудрость, соответственно, для этого нужно хранить свой язык. Надо побольше молчать, особенно когда ты находишься с учеными. Это тоже очень важно. Вы еще, иншаллах, встретитесь с учеными в жизни. Вот значит, что нужно делать рядом с ними? Это надо молчать. Это надо слушать. И ни в коем случае не учите. Это просто будет дурной тон. Он, конечно, вам ничего не скажет, но это будет дурной тон. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسامع الدعاء